Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Biz cəmiyyətdə kişilər белән яшәгәнгә күрә, biz bir-birimiz белән аралашмыйча, сөйләшмичә яши алмыйбыз. Җәмгыятьнең менә ул нигезе аралашып, сөйләшеп яшәү. Һәм уйлап карасак, төптәнрәк менә күп кенә проблемаларыбыз, күп кенә менә дошманлашу, талашу дөрес сөйләшә белмәгәннән килеп чыга. Каядыр кемгәдер дурфарак әйтеп җибәрәсең дә, теге кешенең ачуы чыгып, сиңа теләсә инде сүз әйтә һәм ара бозылып китә. Яки кемнеңдер инде анда уйлап бетермичә инде төрттереп җибәрәсең дә, әзрәк теге кимсетебрәк, әзрәк мыскыл итебрәк инде кешенең күңеле төшә дә, синең белән аралашмый башлый, ара өзелә. Яки бер нәрсә эшләп бетми дә, син кызып китеп инде тагын да сүгенү яки анда катырак сүзләр әйтеп атасың һәм шуның белән инде аралар суына, кеше белән инде талаш китә. Яни менә бу дөрес итеп кеше белән конфликтка, бәхәскә кермәс өчен матур, дөрес итеп сөйләшә белергә кирәк. Чөнки күп проблемаларның чыгуының сәбәбе дөрес сөйләшә белмәү. Һәм менә Коръән илаһи изге китап бит инде, һәм анда барлык тормыш кагыйдәләре дә бар. Бу дөньяда да бәхеткә ирешергә һәм ахират дөньясында да уңышка ирешер өчен. Һәм менә берничә аятларны карап китәсе килә, кая Аллаһ Субханаһу ва Тааля кеше белән сөйләшкәндә дөрес сөйләшү кагыйдәләрен безгә өйрәтә. Мәсәлән, иң беренче карасак, Бакара сүрәсенең 83-нче аятында Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә: "Ва кулу лин-наси хусна", ди. Кешеләргә яхшы күркәм сүзләр белән генә ди, эндәшегез, әйтегез, сөйләшегез, ди. Менә бу төп кагыйдә. Кеше белән аралашканда, кешеләр белән яхшы итеп, күркәм итеп, матур сүзләр генә сайлап сөйләшергә. Ягъни дурфалык белән дә түгел, сүгенү сүзләрен дә кулланмыйча, кешене кимсетеп тә түгел, рәнҗетеп тә түгел. Чөнки менә кайбер кеше матур сөйләшсә дә, сүгенү сүзләрен кулланмаса да, мәсәлән, ул бер өлкәдә шундый танылган шәхес икән инде, бер эшнең остасы дигәндә, әгәр дә аңа мөрәҗәгать итәләр икән, киңәш белән анда яки әйтеп җибәр әле, менә шушы эшне ничек эшләргә икән дип, теге кеше аңлатып ата да инде, теге кеше аңламый икән, бу тагын итә, булдың инде бер, шуны да аңламыйсың инде, мин сиңа әйттем бит инде, нәрсә син аңгыра что ли, яки анда син мәктәпне укымадыңмы әллә дип, әзрәк кимсетебрәк, үзен өстенрәк куеп сөйләшә башлый. Менә бу ислам карамагыннан дөрес түгел, чөнки кеше белән аралашасың икән, кимсетмичә, бары тик йомшак кына, яхшы, күркәм сүзләр белән генә сөйләшергә кирәк. Һәм бүтән сүрәләргә дә карасак, мәсәлән, Исра сүрәсенең 50-нче аятын карасак, шулай Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә: "Кулларыма әйтти, бер-берсе белән яхшы сүзләр белән генә сөйләшсеннәр", ди. Менә бу тагын икенче дәлил. Кеше белән сөйләшкәндә, кеше сине аңлап бетермәсә дә, аңа тавыш күтәрмичә, сүгенмичә, син анда җитеп бетмиме әллә сиңа дип тә, андый сүзләр дә кулланмыйча, яхшы сүзләр белән генә сөйләшергә, диалогны корырга кирәк. Һәм ни өчен ди, менә кеше белән матур сүзләр генә сайлап сөйләшергә кирәк ди? Чөнки ди, шайтан аларның арасына низакны салырга йөри ди. Әлбәттә, шайтан кешеләргә ачык дошман булды ди. Менә шайтанның максаты бит инде мөселманнарны, кешеләрне талаштыру, сугыштыру. Чөнки бит менә гади генә сөйләшү аркасында нәрсәләр килеп чыга? Әйе, пычакка алыну, үтерүгә хәтле килтә. Сен күп ишеткән була бит, теге нәрсәдер ошамый да, иң башта кеше бит сразу сугыша башламый, шулай бит. Кеше башта әйткәләшеп ала. Һәм кайсы катырак сүз әйтә икән, тегенең ачуын чыга да, тегесе китереп берне бирә, тегесе пычакка ябышырга мөмкин.
Һәм шулай ахыр чиктә хәтта үлемгә дә китерергә мөмкин. Шуңа күрә менә сөйләшкәндә игътибарлы булып, үзеңне тотып, матур итеп, гына сөйләшергә өйрәнергә кирәк. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тааля шулай ук бүтән дин әһелләре белән сөйләшкәндә дә, китап әһелләре булсынмы, анда мөшрикләр булсынмы, бәрабер тыныч кына, матур гына сөйләшергә куша. Мәсәлән, Анкабут сүрәсенең 46-нчы аятын алсак, Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә: "Әгәр китап әһелләре белән бәхәскә, низакка кирсәгез ди, мәгәр күркәм юл белән генә ди, сөйләшегез ди." Ягъни, шушы бәхәсне сүгенмичә, тавыш күтәрмичә, мыскыл итмичә, кешене кимсетмичә, матур итеп кенә ди, әңгәмәне алып барыгыз ди. Шуңа менә бу төп кагыйдә була, әгәр дә бүтән милләт, бүтән дин әһелләре белән сөйләшкәндә дә, аларны кимсетеп, аларның диннәрен сүгеп сөйләшергә ярамый. Аллаһ Тәгалә шулай Куръәндә әйтә бит: "Аларның ди аллаларын, аллаһларның иләһләрен сүкмәгез ди." Күрдегезме? Кимсетеп сөйләшергә кушмый бүтән дин әһелләрендә. Чөнки әгәр дә аларның диннәрен, аларның иләһләрен сүгә башласаң ди, мыскыл итә башласаң ди, алар ди Аллаһны сүгергә тотынырлар ди. Шуңа күрә менә бу бик мөһим кагыйдә. Бүтән дин, бүтән милләт вәкилләре белән сөйләшкәндә, ул милләтне, ул динне мыскыл итеп, анда кимсетеп сөйләшергә ярамый. Аллаһ Субханаһу ва Тааля Куръәндә әйтә: "Сүкмәгез ди аларның иләһләрен ди." Хәтта ялган кеше уйлап чыгарган иләһләр аңа лаеклы булса да, Аллаһ Субханаһу ва Тааля динебезгә зыян китермәс өчен сүкмәскә куша. Күрәсезме, хикмәт. Һәм шулай ук, әгәр дә була бит кайбер вакыт, кайбер наданнар, кайбер инде гарәп телен җаһилләр дип атала инде, син сүкмәсәң дә сине мыскыл итеп, синең мәчеткә йөрүең белән, синең сакал җибәрүең белән, син яулык киюең белән, синең шушындай иман китереп Аллаһка гыйбадәт кылып яшәүең белән көлеп куярга мөмкиннәр анда. Ярар инде, кич белән беркем дә күрми, әзрәк кенә бит инде анда чәйнек төбеннән генә җибәрәсендер бит инде дип. Ягъни әзрәк кайбер вакыт көлеп, мыскыл итеп җибәрергә мөмкин. Әмма мусульман кешесе шуңа карамастан, аларга акырып, теләсә нәрсә әйтеп, бәхәскә керүдән шулай ук сакланырга тиеш. Ни өчен? Чөнки менә Фуркан сүрәсенең 63-нчы аятында Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә: "Әгәр аларга ди җаһилләр, наданнар кирәкмәгән сүзләр белән эндәшсәләр ди, аларга каршы итеп, хәерле сүзләр генә әйтерләр ди." Чөнки ни өчен? Чөнки ул белә, бу наданнар белән инде бәхәскә керүдән файда юк. Чөнки менә шундый иманлы кеше үзен ул тәкәббер түгел, әмма дине өчен, милләте өчен ул горур тотырга тиеш. Һәм ниндидер анда наданнар белән инде сүзгә сүз керешеп, бәхәсләшеп торга тиеш түгел. Ул аннан өстенрәк. Бу юашлык та, бу русча әйтмеш слабость та түгел. Үзен тотып, матур гына инде йомшак кына әйтергә тиеш. Нәрсә анда фәрештә булдым әллә? Һаман саен мәчеткә йөрисең, нитәсең, эчмәгән буласың, анда тартмаган буласың. Алхамдулилlah, фәрештә түгел, әмма Аллаһның кушканнарын үтәргә тырышам. Аллаһ Тәгалә бездән әмер итте, шуларны гына эшләргә тырышам дип, матур гына бәхәскә кермичә әйтеп инде әйтеп үтеп китәргә кирәк. Әмма син шулаймыни әле анда, шулай дип теләсә нәрсә әйтеп, сүгенеп, ачуга китергә ярамый. Чөнки бигрәк тә дин әһелләренә, кем намаз укый, ураза, аларга түгел, гомумән кешегә инде, әгәр дә шулай начар сүз әйтеп, син дә аңа начар сүз белән эндәшәсең икән, син аның дәрәҗәсенә төшәсең. Әгәр дә ул сиңа начарсыз кимсетсә дә, әгәр дә үзеңне тотып кала алсаң, син аны өстенрәк буласың. Чөнки син аның дәрәҗәсенә төшмәгән буласың. Һәр вакытта да менә сөйләшкәндә эчтәлеге ягыннан да файдалы, матур. Һәм инде шушы бәхәсне, низахны алып барганда да ул күркәм рәвештә алып барырга тиеш.
Менә була шундый, хәтта дин тотучылар да дигәндә кайбер вакыт кеше белән аралашканда ул үзен тота, әмма инде берәр нәрсә булса, теге кешене әзрәк мыскыллырак итеп сөйләшкән була. Менә бу дөрес түгел. Син шулай, чөнки мәсәлән, шул ук дөньяви мәсьәләдә берәр нәрсә аңлатканда, аңлап җиткерми икән инде, тегене, менә мин сиңа әйткән идем, син һаман аңламыйсың, һәм шулай тегеләй дип инде кимсетергә, мыскыл итәргә тотына. Син белгән әйберне ул белми бит. Һәм шуңа күрә менә үзлегеннән чыгып, мин белгәч, мин аңлагач, ул да белергә, ул да аңлаган, аңларга тиеш дип инде вердикт чыгарып, шуның белән андый мөгамәлә кылырга ярамый. Менә күп очрашырга туры килә, кешегә аңлата, нимә теге кеше аңлап бетерми, китә инде анда мыскыл итеп теге кешене укымадыңмы әллә, иттеңме әллә дип, менә моңа бигрәк тә игътибарлы булырга кирәк. Чөнки кешенең күңелен рәнҗетсәң, бигрәк тә әле син дин әһле булсаң, намазда бу да бер дә матур күренеш түгел. Шуңа күрә менә хәтта менә сораучыга да, әгәр дә синнән сорап килде икән анда акчамы яки берәрдән ярдәмме, киңәшмә, аны ямсыз итеп, теләсә нәрсә итеп бурып җибәрергә ярамый. Әйдә бар җөрмә әле һаман соранып, булдың инде мин сиңа күпме аңлаттым, һаман аңламадың дип, алай мыскыл итеп, кешене рәнҗетеп җибәрергә ярамый. Нинди генә авторитетный зур кеше булсаң да. Менә Духа сүрәсе 10-нчы аятында әйтә бит: "Уммәсәилә фәләтәнһарди", һәм синнән сораучыга каты мөгамәлә кылма ди, дөрфалык күрсәтмә ди, мыскыл итмә ди. Сорап килде икән сиңа берәр киңәшмә анда, акчамы анда, берәр төрле ярдәмме, аны мыскыл итеп, теләсә сүзләр әйтеп куып җибәрергә ярамый. Хәтта менә урамда берәр мохтаҗ кеше акча сорап килде икән, юк икән, Аллаһ Тәгалә ризыкландырсын, Аллаһ Тәгалә бәрәкәтен бирсен, дуа гына кылып китер икән. Бар җөрмә әле монда баш катырып, иди отсюда дип куып җибәрергә дөрфалык белән ярамый. Киңәш сорап килде икән эш өлкәсендә инде, мин сиңа аңлаттым, син һаман аңламыйсың, бар йөрмә монда дип, теге шундый дөрфалык белән аны итеп куып җибәрергә ярамый. Һәм иң якын кешеләребез белән бигрәк тә матур муамәлә кылырга кирәк. Мәсәлән, Аллаһ Субханаһу шулай ук күркәм генә сүзләр әйтергә куша. Исра сүрәсенең 23-нче аятын карасак, "Вaqada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wa la tanharhumā wa qul lahumā qawlan karīmā." Bu tüp сөйләшү кагыйдәләренең берсе кемнәргә карата? Бик иң якын кешеләребезгә. Кемнәр алар? Әти-әниләргә. Аллаһ Субханаһу тәгалә әйтә, Аллаһ Тәгалә хөкем итте, әмер бирде ди, фақат Аллаһка гына гыйбадәт кылырга. Иң беренче таухид, Аллаһны бер үзенә генә гыйбадәт кылу. Аллаһ Тәгалә бер кем белән, бер нәрсә белән тиңләнмичә, бер рәттән куймыйча Аллаһка гына гыйбадәт кылу. Бу иң олуг әмерләрнең берсе булып тора. Һәм карагыз, шушы иң бийек әмерләрдән соң Аллаһ Субханаһу тәгалә әмер итә нишләргә? Һәм ата-анага изгелек итегез ди. Әмер итә. Аллаһ Тәгалә хакыннан соң иң олуг хак, иң олуг әмер әти-әнигә изгелек кылу. Һәм нәрсә ди сөйләшү кагыйдәсен Аллаһ Субханаһу тәгалә монда әйтә. Әгәр син исән чакта ди аларның берсе яки икесе дә картлыкка ирешсәләр ди, син аларга ди сөйләшү кагыйдәсе. Әти-әнигә уф дип тә әйтмә ди. Каһәрләмә ди. Күрәсезме сөйләшү кагыйдәсе? Кәефләрен җибәрмә ди. Бәлки аларга һәр вакыт йомшак һәм мөлаем сүзләр генә сөйлә ди. Бу сөйләшү кагыйдәсенең төп кагыйдәсе, алтын белән язып куярлык. Бу аятны бигрәк тә якларга кирәк безгә, бик мөһим аятларның берсе. Иң беренче Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләнең бер үзенә генә гыйбадәт кылу булса, икенчесе әти-әнигә изгелек кылу. Һәм өченчесе нәрсә? Сөйләшү, уф дип тә әйтмә. Якыннарыбызга, бигрәк тә әти-әниләргә Аллаһ Субханаһу тәгалә әмер итә уф дип тә әйтмәскә. Каһәрләмә ди, кәефләрен җибәрмә ди, аларга
начар, бозык, каты сүзләр әйтергә һич шиксез ярамый. Нәрсә әйтергә анда, әгәр дә кеше сүгенә анда мат бирә, мат әти-әнисен сүгә икән, теләсә нәрсә әйтә икән, бу бит инде бик куркыныч. Һәм һәр вакытта йомшак кына, мөлаим генә сүзләр сөйләде. Ягъни тавыш та күтәрмәде, дурфалык та күрсәтмәде. Бары тик матур гына сүзләр кулланды үзенең әңгәмәдә, бәхәскә кергәндә дә. Шуңа да әле дугада кулларга куша Аллаһ субханаһу ва тааля: "Вахфит лахума джунаха зулли мин ар-рахмати ва кур рабби ирхамхума кама раббаяни сагира." Һәм аларга шәфкать итеп рәхимлек канатларыңны җәйди. Һәм әйтти, дуга кылды: "Эй Раббым, алар мине кичкенә чагымда мәрхәмәт белән үстергән кебек ди, син дә аларга дөньяда ахирәттә шәфкать кылсаң иде" ди. Менә без шундый дуга кылучы балалар тәрбиялибезме? Без менә шушындый үз әти-әнисенә, әби-бабасына дуга кыла белә торган оныклар тәрбиялибезме? Кызганычка каршы, күбебез моңа бик салкын карый шул. Күбебезнең бөтен максаты, бөтен теләге менә баланы матди яктан гына тәэмин итү. Квартира алып бирү, машина алып бирү, иң кыйммәтле телефон алып бирү, әмма исебездә китми, дугачы бала үстерәбезме? Аллаһка гыйбадәт кылучы, Раббысын таныган, иман китергән, изге гамәлләр кыла торган бала үстерәбезме? Аның турында уйлап та карамыйбыз. Бик кызганыч, бик аяныч. Бу аят безне уйландырырга тиеш. Балаларыбыз безгә дуа кыла аламы? Без бу дөньядан киткәч, "Я Раббым, мине әти-әнием ничек үстерде? Аларга шундый рәхимлек, шәфкатьлек күрсәтсәң иде, шундый бала, шундый дуа кыла алармы?" Менә иң мөһиме бер шул бит. Бу дөнья бөтенесе бетәчәк бит. Квартира да бетә, машина да бетә. Әмма кабергә кереп яткач, менә шушы дуалар, шушы изгелекләр кирәк. Без алар турында уйланабызмы? Шуңа да менә бу аятларны без алдык дөрес итеп сөйләшергә. Шуңа күрә гамәлләрдә куллансак, кем генә мөрәҗәгать итмәсен, аның белән мыскыл итмичә, аның дәрәҗәсен төшермичә, аны рәнҗетмичә, чөнки син белгән әйбер, аны ул белмәскә мөмкин. Бер дәрәҗәгә куеп сөйләшергә кирәкми. Бер өлкә, гомумән бүтән өлкәдәге булган кешегә мөрәҗәгать иткән, аны мыскыл итеп, аны дәрәҗәсен төшереп сөйләшү бер дә дөрес түгел. Шуңа күрә менә бу аятлар белән дәлилләнеп, дөрес итеп сөйләшергә, дөрес итеп әңгәмә кылырга өйрәнсәк иде. Бары тик сүзебездә сүгенү сүзләре кулланмыйча, дурфалык күрсәтмичә, бары тик изгелеккә, игелеккә энди торган хәерле сүзләр белән генә сөйләшергә. Әгәр дә алай сөйләшә белмисең икән, иң хәерлесе бер нәрсән дәшмәү. Мен кана ю'мину биллаһи ау яумил ахир фәльякул хайран ау лиясмут диде Пәйгамбер. Кем кыямәт көнне һәм Аллаһка иман китерде икән, ышанды икән ди, ул ди бары тик хәерле, игелекле, изгелеккә ди торган сүзләр генә сөйләшсен ди. Яки бер нәрсән дәшмәсен ди. Әгәр дә шундый сүзләр белән сөйләшә алмыйсың икән, син дәшмәү синең ахиратың өчен, синең иманың өчен, синең динең өчен һәм дөньяң өчен сиңа хәерлерәк. Теләсә нәрсә кешегә эндәшеп, аны мыскыл итеп, сугышырга, тән җәрәхәтләр алырга һәм башка проблемаларга юлыгырга китергә мөмкин. Күрә менә бу аятларны истә калдырып, иң мөһиме мәгънәләренә төшенеп, гамәлдә кулланырга Аллаһ субханаһу ва тааля безгә тәүфыйк бирсен. Субханака ва бихамдик ва ашһаду ан ла илля ант ва астагфирука ва атубу илейк.